Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. 2019 елда төп проспектларда 17 шақырымга якын юллар төзекләндереләчәк. Исемлектә нинди участоклар? Алдынгы үстерелешле территорияда яңа резидентлар, белгечләргә ихтыяҗ арта. Чаллыга Кара диңгез флоты вәкилләре килде. 20 шәһәрдәшебез Севастопольгә водолазлар мәктәбенә җыена. Шәһәрдә 2019 елга Чаллыда транспорт инфраструктурасын комплекслы үстерү программасы буенча фикер алыштылар. Быел юлларны ремонтлауга төрле бюджетлардан 1 миллиард 460 миллион сумнан артык акча бүлеп бирелгән. 2019 елда якынча шундый ук сумманы алырга планлаштыралар. Куркынычсыз һәм сыйфатлы юллар программасы кысаларында юл транспорт һәлакәтләре концентрациясын урыннарын киметү максатында Тынычлык, Ярчалы һәм Муса Җәлил проспектларын төзекләндерәчәкләр. Теманы Гүзәл Габдуллина дәвам итә. 2019 елда гомуми озынлыгы 17 километрга якын булган юлларны ремонтлау планлаштырыла. Алар инде берничә ел элек яңартылган, әмма реконструкция таләп ителә. Требуется восстановление верхнего слоя дорожного покрытия. На всем протяжении данных объектов имеется колея, разрушение асфальтобетонного покрытия. Бортовой камень разрушен местами или полностью отсутствует. При ремонте необходимо будет учесть его восстановление, ремонт или новое строительство. Эксперт үз докладында билгеләп үткәнчә җирле юлларны норматив хәлгә китерергә кирәк. Аларны бушату өчен кайбер урыннарда чыгу һәм керү урыннарын яңадан төзү зарур. Әйтик, 7 һәм 11 комплексларда төп проспектка өстәмә чыгу юк. 7 комплекс җирле үзидарә рәисе үз чиратында җирле юл буенча урнашкан киоскларны ремонтлау комачауламасмы дип кызыксынды. Елена Бутырская сүзләренә караганда, проект буенча юлларны киңәйтү күздә тотылмаган. Шуңа күрә бу каршылык тудырмаячак. Если эти киоски или магазины, это уже, наверное, решение исполкома будет, истекли сроки аренды по договорам, то они, наверное, будут демонтироваться. А при капитальном ремонте они не подлежат сносу и демонтажу. Фикер алышу вакытында шулай ук энергетик мәдәният йортының һәм үзәк тукталышларында павильоннарны үзгәртү мәсьәләсе дә күтәрелде. Шәһәрдәшләр сүзләренә караганда, алар куркыныч, чөнки юлга һәм трамвай юлларына якын урнашкан, әмма мәйданчыкларны үзгәртү проект белән каралмаган. Шулай да бу мәсьәләне игътибарга алдылар, чөнки ул халыкның иминлегенә кагыла. Капиталь ремонт вакытында җәялүләр кече юллары аерым игътибар астына алыначак. Гүзәл Габдуллина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Аларның саны бүгенге көндә 32-гә җитте. Шушы көннәрдә Хайр компаниясе республика хөкүмәте каршында яңа производствога бизнес планын тәкъдим итте. Предприятие Чаллыда 1000-нән артык яңа эш урыны булдырачак. Ноэль Мәхдиев билгеләп үткәнчә, хезмәт базарында көндәшлек арта. Бу чиратында кадрлар белән тәэмин ителеш проблемасын тагын да кискенләштерәчәк. Предприятиеләр уңай шартлар, яхшы хезмәт хакы белән кадрларны җәлеп итү юнәлешендә эшләргә тиеш. Тот, кто будет предлагать более высокооплачиваемые рабочие места, более лучшие условия, лучший социальный пакет, туда люди и пойдут. Поэтому перед промышленными предприятиями здесь присутствуют, появляются новые вызовы. Төнге шәһәр балалар өчен түгел, Чаллыда полиция хезмәткәрләре балык булмаганнар арасында хукук бузуларны кисәтү максатыннан рейдка чыкты. Исегезгә төшерәм, закон нигезендә балалар төнге 10-нан соң өлкәннәрдән башка җәмәгать урыннарында, шул исәптән урамнарда йөрергә тиеш түгел. Темна Ләйсәнханова дәвам итә. Бу юлы полиция хезмәткәрләре Комсомол районын тикшерүгә булды. Төнге 10-нан соң балык булмаганнар бер үзләре урамнарда йөрергә, күңел ачу үзәкләрендә булырга тиеш түгел. Тик закон бозу очраклары еш күзәтелә, ди инспекторлар. Чаралар вакытында балаларны табып ала, бу балалар әти-әниләрдән башка үзләре или кафеда, ресторанда эшлиләр, или инде алар урамнарда үзләре генә йөриләр. Шуның өчен бу балаларның әти-әниләрен без административный ответственностька тартырга можем. Штрафлар күләме 1000 сумны тәшкил итә. Балаларның төнлә җәмәгать урыннарында йөрүе бу беренче чиратта аларның тормышы һәм сәламәтлеге өчен куркыныч, ди инспекторлар. Закон бозу очраклары кабатланса, гаиләне полициягә исәпкә дә куялар. Хукук бузуларны кисәтү максатыннан рейдлар көн саен оештырыла. Полиция хезмәткәрләре ата-аналарга, балаларга һәр даим игътибарлы булу кирәклеген тагын бер кат искәртә. Ләйсәнханова, Ленар Султанов, Яңалыклар.
Şolluğa Xora Dengiz flotының Vadalazlar мәктәбі офицерлары келді. Алар шәһәр җитәкчелеге белән очрашты. Наил Мәхдиевкә шулай ук Шоллуда хезмәт иткән егетләрнең әти-әниләренә рәхмәт хатлары тапшырды. Ел саен безнең шәһәрдән Севастопольның Vadalazlar мәктәбенә 20-гә якын яшь егет озатыла. Аларны Xora Dengiz флотында ниләр көтә? Алдагы сюжетта. Шаллыдан хәрби хезмәткә чакырылучыларның әзерлеген Vadalazlar мәктәбе офицерлары югары бәялиләр. Сәламәтлекләре һәм физик әзерлекләре аркасында аларны шатланып алалар. Мы учим на водолазов, также у нас есть специалисты войскового питания, один взвод, это в простонародье коки на корабле, и специалисты аварийно-спасательных работ, то есть те специалисты, которые на корабле занимаются именно такелажными работами при спасении на воде и так далее. Водолазов получается у нас 5 взводов по 30-35 человек. Как правило, челнинцы все попадают в водолазы по своему состоянию здоровья. Алик Киракасян Vadalaz булу хыялын тормышка ашырган инде. Берничә көн элек кенә ул хезмәттән кайткан. Лаеклы хезмәте өчен солдат әнисенә рәхмәт хаты тапшырылды. Алик Киракасян сүзләренә караганда, шартлар бик яхшы булган. Әнисе белән телефон аша аралашкан. 2 тапкыр антта һәм туган көнендә әнисе кунакка килгән. Служба понравилась. С самого начала хотел в Севастополь попасть, а тут попал в школу водолазов. Служба была интересна тем, что мы погружались под воду. Это на самом деле очень захватывающе, интересно. И отношение командиров, старшин, у всех было положительное отношение, никто ничего лишнего не позволял. Бүгенге визит барышында хәрби кунаклар Севастопольда хезмәт итүгә чираттагы кандидатларны сайлап алды. Бу юлы 20 шәһәрдәшебез Xora Dengiz флотының Vadalazlar мәктәбенә китәчәк. Гүзәл Габдуллина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Йоршауның яшь талантлары «Голос дети» вокал бәйгесенең популяр катнашучылары белән бер сәхнәдә чыгыш ясады. КамАЗ мәдәният сараенда МТС компаниясе оештырган «Поколение М» Бөтен Россия хәйрия проектының төбәкара финалы узды. Әлеге проектның максаты сәләтле балаларны иҗади яктан үстерү һәм авыру балаларга тиешле ярдәм күрсәтү. МТС элемтә операторының «Поколение М» хәйрия проекты сәләтле балаларга уникаль мөмкинлек бирә. Алар «Голос дети» популяр шоуының катнашучылары белән чыгыш ясады. Бер ай дәвамында жюри әгъзалары Татарстанның төрле почмакларыннан проект сайтына җибәргән видеоларын карады. Нәтиҗәдә җиңүчеләр исемлегенә Чаллының бию һәм вокал төркемнәре дә керде. Я уверена, что в рамках данного проекта наши дети получат заряд вдохновения от уже успешных, популярных детей, которые смогли себя проявить на этом проекте и также принять в нем участие. София Федорова, Дарья Волосевич «Голос дети» проектында катнашучылар гына түгел, «Поколение М» проектын тәкъдим итүчеләр. Хочется давать свой опыт, делиться им с ребятами из разных городов, из разных стран, чтобы все шли тоже к своей цели и не сдавались. Апрель ахырына кадәр Бөтен Россия конкурсында катнашу өчен гаризалар кабул ителә. Башкарылган эшләр тавыш җыючы һәм репост ясаучылар санына карап проект порталында баллар бирелә. Ел ахырында баллар акчаларга күчереләчәк. Бу сумманы авыру балаларны дәвалауга тотачаклар. 3 ел эчендә «Поколение М» кысаларында 16 миллион сумнан артык акча җыелган. Бу акчага 49 авыру балага ярдәм күрсәтелгән. Мәрьям Файрушина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Бу сезгә ишрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Арина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Шатнагыз, уңышлы булсын. Как правильно выбрать шубу? Хочется красиво, тепло и не очень дорого. Грандиозная распродажа на шубном базаре из Пятигорска. Роскошная норка, муттон от 15 тысяч рублей. Каракуль, новое поступление дубленок. Приходите, большое разнообразие фасонов приятно удивят вас. Только с 4 по 9 декабря. Стоит поторопиться. Шубный базар, Новый город, ДК КамАЗ. А вот и он! Сезон охоты на подарки в Эссен. Подарок новогодний почтовый ящик и скворечник 199 рублей. Акция действует с 4 по 10 декабря в гипермаркетах Эссен. С такими ценами дарить подарки приятнее. Это точно.